Актанышта коронавирус эпидемиясы таралу куркунучун болдурмоодо алып барылган ишенилип коюлган талаптар, райондагы халдын турушу. Бүгүнкү сүйлөшүүгө биздин бирге чакырылдылар. Район өзү хастаханасы баш табиб орун басары Рустам Азатулы Мухтазиров, табиб инфекционист Кадри Энис кызы Трибулова, Татарстан Республикасынын куллануучулар укуктарын яклоо һәм киши иминлигин сактоо өлкәсендә күзәтчилек хезмәтенең Яршалы шәһәре буенча Актаныш районындагы җитәкчесе орын басары Луиза Мәхьян кызы Хафизова, Актаныш Ички эшләр бүлеге полиция башлыгының җәмәгать тәртибен саклау буенча орын басары полиция подполковниги Фәхим Сәкәрия улы Нуриев, район мәдәният йорты җитәкчесе Гөлназ Сәгыйҗан кызы Валиева, район мәгариф идарәсе башлыгының тәрбия эшләре буенча орын басары Раниза Митян кызы Шакирова һәм шулай ук бердә безнең журналистлар катнашалар. Безнең һәрбер чакырылган иптәш үзләренең темасы астында бүген районда алып барыла торган коронавирус вазгыяты белән бәйле эшчәнлекләре турында таныштырып китерделәр. Әйтергә кирәк, бүгенге көндә Россиядә инфекцияны миллион ярымнан артык кеше йоктырган, шуның миллионнан артыгы сәламәтләнгән булып тора, 26 меңнән артык пациент кызганычка каршы үлгән булып тора. Узган тәүлек эчендә 17300гә якын инфекцияле очрак ачыкланган. Көзге сезонда Татарстан яңа коронавирус инфекциясе белән авыруның иң югары ноктасын әле узмаган. Шуңа күрә авыру буенча вазгыять тотрыкланды һәм кимүгә бара дип без әйтә алмыйбыз. Татарстанда коронавирус инфекциясының 45 яңа очрагы менә соңгы тәүлекләрдә теркәлеп бара. 40тан артык безнең һәр көнне һәм инде Актанышта да безнең узган тәүлектә мәсәлән пневмония 28, ОРВИның 25 очрагы теркәлгән. Март аеннан башлап инде бүгенге көнгә кадәр коронавирус диагнозы безнең 14 кешегә генә куелган булса да, районда күреп торасыз, көннән-көн безнең менә шушы вируслы пневмония һәм инде гадәти салкын тидерүләр очраклары безнең артып тора. Без инде барлык райондашларны чакырабыз. Һәрбер кеше үзенең сәламәтлегенә җаваплы карарга тиеш дигән лозунгны әйтеп китәсе килә. Һәрбер кеше ул өйдәме, ул эштәме, ул берәр җиргә командировкага киткәнме, ул кайда гына булса да, һәр иң беренче чиратта ул үзенең сәламәтлеге турында кайгыртырга тиеш. Эш урыннарында саклык чаралары дибез, маскалар киеп йөрү, антисептиклар куллану, һаваны чистарта торган приборларны куллану эш урыннарында зарур. Һәм инде безнең һәрбер җирдә җитәкче менә шушы таләпләрне үтәп, үзләренең кул астында эшли торган хезмәткәрләрне бу инде начар чирдән, бу инде куркыныч вирустан инде саклау чараларын алар күрергә тиешләр. Һәм шулай ук инде үзләренең кул астында эшләгән хезмәткәрләрне һәр көн, һәр вакыт уяу булырга һәм инде үзләрен саклауны алар иң беренче эш итеп бүгенге көндә куярга кирәк икән һәр көн алар искәртеп торырга тиешләр. Кешенең температурасы бар икән, ул инде әйләнә-тирә юндәге кешеләргә без куркыныч яный дибез. Бу кешеләр инде кичекмәстән амбулатор күзәтү астында булырга тиешләр. Алар инде үзләрен иртән начар хис итәләр икән, температура икән. Бу кешеләр берничек тә эшкә барырга тиеш түгелләр. Алар инде белеп торалар, алар инде потенциальный чир таратучылар булып торырга мөмкин. Шуның өчен алар инде үзе хастаханәгә мөрәҗәгать итеп, бу кысаша инде үзләренең хәлләрен белеп, дөрес диагноз куеп инде алар амбулаторный лечениягә китәргә тиеш булып торалар. Шулай ук инде безнең бу чирне таратмау һәм инде контрольдә тоту максатыннан районда инде төрле рейдлар уздырыла. Ул инде безнең Сампин тарафыннан, шулай ук инде безнең полиция хезмәткәрләре тарафыннан һәм инде бу эш безнең март аеннан бирле республика күләмендә, шулай ук район күләмендә актив кына оешты. Һәм инде шулай ук безнең шәхси кешеләр, физик затлар төрле штрафларга да тартылалар. Ләкин барыбер менә кабат менә шундый штрафларга да тартылсалар да безнең инде
kavat börük kişilerin hem indi börük şuluk uyuşmalar etirge kereginde bu özeklerinin kavat bizning mana şu şaralarına dürüst ütemoylari, saqlıq şaralarının dürüst ütemoylari kavat tağın reytler vaxtında açıqlana. Hem şulay etip gitirge kerek, mana şu bizning indi şiirine buldurmay qalının tağın bir liniyası deb aytırga kerak. Bu vaqtida şulay прививкаларда yasatу. Mana bizning pnevmoniyaga qarshi şulay vaksinalar qo'yib turib endi bu bolalarga da, ulkanlarga da, ham şulay bizning armiya saflarına xizmat etirga ketuvchi rayondoshlar uchun da bizning прививкалар qo'ytalar. Bu прививкаларni şulay bu vrachlari bilan kengashlashib, ham endi şulay bolalarning endi bizning bolalar vrachlari bilan kengashlashib, bu прививкаларni şulay vaqtida yasatırga kerak. Grippga qarşı şulay bizning vaksinatsiya bara, yaxshigina bara deb aytırga kerak. Bugungi kunda mana Rüstem Azat so'zida aytib ketdi. 75 qo'yilgan plandan har bir rayonga plan qo'yilib ketdi. Qo'yilgan plandan bizning bugungi kunda 75% endi grippga qarshi vaksina yasalgan. Bu yil boshqa turliroq ketdi o'zgan yilga qaraganda situatsiya grippga qarshi vaksina yasawni so'rabda, tilabda olalar mürajaat etiler. Şulay bizning o'zi xastaxonaga turli kategoriya bizning rayondoshlarimiz ham endi agarda endi grippga qarshi прививка bitmagan ekan, bir mingdek tutqarliqsiz bu vrachi qaragandan so'ng bu vrachi ruxsat etdi ekan, endi kishining hali yaxshi, boshqa she'rlari yo'q ekan, ham temperaturasi normada ekan, u endi shu kunni прививкасын olib qaytib ketadi deb aytırga kerak. Bizning bolalar bog'chalari, maktablarda şulay endi ish o'quv protsessi deb aytırga kerak. Mana shu barliq sanitariya talablarini o'tab uyushtiriladi. Bu endi bizning eshik tubidan boshlana, unda bizning antiseptiklar, ham endi şulay ota-onalar bizning bolalar bog'chalarına, maktablarga kiritilmaylar, bolalarni uzatalar, eshik tubina qadargina ham eshik tubidan qarshi olalar. Bu endi ulkanlar bilan kontaktni buldurmoq maqsadidan ishlanilgan. Şulay endi klasslarni jillatu tenabis vaqtida qovunish istarta turgan priborlar qo'llanish şulay maktab detsadlarda bizning qaralgan. Umuman aytganda shular hozir endi har bir ülke bo'yicha har bir bo'lgish o'zining liniyasi bo'yicha o'rnatib ketiriladi.